Быйыл Россияда гаилә йылы. Шул уңайдан республикабызда төрле программалар гамәлдә. Бүгенге актуаль әңгәмә темасы гаиләдәге юридик мәсьәләләргә багышлана. Бу турыда тулырак Татарстанның һәм Россиянең атказанган юристы, Казан Федераль университеты доценты Рафаэль Шакирьянов таныштырыр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Рафаэль Валиевич, исәнмесез? Исәнмесез, Ания ханым. Быйыл гаилә йылы буларак сезнең белән бераз гына шушы гаиләдәге юридик мәсьәләләргә кагылып үтәсе килгән иде. Без беләбез инде, кешенең Конституциядә әйтелгән хокуклары һәм бурычлары бар, аларның барысын да без беләбез. Ләкин кешенең гаилә кыргачтан статусы үзгәреп китә бит инде. Кеше ничек яклана һәм кешенең нинди бурычлары бар гаиләгә кагылышлы. Бу Ания ханым бик катлаулы һәм мөһим сорау. Монда әйтергә кирәк, әлбәттә инде менә ир кеше белән хатын кыз кеше бергә кушылып, үзләренең мөнәсәбәтләрен теркәгәч, ЗАГСка барып, әлбәттә алар арасында икенче яңа мөнәсәбәт, гаилә мөнәсәбәтләре килеп чыга. Әлбәттә инде бу гаилә мөнәсәбәтләре хөкүмәт өчен дә ул бик мөһим. Кешеләр өчен дә мөһим, ата-аналары өчен дә мөһим. Әлбәттә без аны белергә тиешбез һәм менә шул гаилә курганнан соң, ЗАГСка барып, үзара мөнәсәбәтләрен теркәгәннән соң нинди бурычлар килеп чыкканын без белергә тиешбез. Һәр хәлдә менә шушы гаилә булгач, аны ир кеше дә, хатын кыз кеше дә менә шушы гаилә мөнәсәбәтләрен, гаилә тормышын алга корып яшәргә тиешләр. Хезмәт урынында эшләп тапкан акчаң да синең уртак милек булып санала инде. Менә закон нигезендә, шул ук әйттем инде, Россия Федерациясының гаилә кодексы нигезендә аз-сызыклап әйтелә, бергә тапкан акча, бергә тапкан мөлкәт, бергә төзегән йортлар, биналар, барысы да алар уртак дип саналамысы. Әлбәттә инде менә гаилә кодексының кануннарында, законнарында иң мөһиме дип әйтергә була. Чөнки семья яшәсен өчен, балаларын тәрбияләү өчен семьяның нык булуы, финанс яктан нык булуы бик мөһим. Рафаэль Валиевич, менә шундый сорау классик күзаллау буенча бит инде хатын-кыз йорт учагын саклый да, балаларны тәрбияли, ашырга пешерә, хуҗалык эшләре белән шөгыльләнә. Ир-ат акча эшли. Законда менә бу функцияләр ир белән хатынның алар белән ничек язылганмы? Алар бу бит инде хукукта, шул вакытны бурычта. Законда каралганмы менә булар? Ир белән хатын кызның вазифалары алай ничек итеп язылмаган, анда әйтелә иң мөһиме ир белән хатын кызның бурычлары да, вазифалары да бер тигез. Гаиләле кешеләр, алар дәүләт тарафыннан яклана торган категориягә керәләр. Әйме бигрәк тә аларның балалары, күп балалары булса бигрәк тә. Менә бүгенге көндә дәүләт тарафыннан ни дәрәҗәдә яклана гаилә? Безнең законнар гаиләне төрле яктан яклыйлар. Бүгенге көн инде безнең бар бит инде органы опеки дип әйтә, русча әйтәм, органы опеки и попечительства бар, уполномоченный по правам человека Республика Татарстан бар, һәм Россия күләмендә дә шундый кеше бар. Һәм бүтән органнарда шулай ук инде бу вазифаны үтиләр, шулай ук предприятиеләрдә, оешмаларда, уку йортларында булар бик яхшы беләләр. Һәм үтәмәгән очракта әлбәттә шул орган опеки попечительства барырга була, шул кеше бала хукукларын яклый торган Татарстан Республикасының вәкиленә барырга була. Әлегә кадәр шушы мөнәсәбәтләрен ЗАГС аркылы теркәп, законлы никах белән яшәгән парлар турында сөйләштек. Әйме, әле бит гражданлык брагы белән яшәгән кешеләр дә бар, әйме. Яисә никах белән генә дә ЗАГСта үз мөнәсәбәтләрен теркәмәгән парлар бар. Алар юридик яктан берәр ничек яклауга өмет итә алалармы? Менә Ания ханым, бу бик кызык һәм катлаулы сорау. Чөнки бит без менә күрәбез, ни өчендер күп сәбәпләр аркасында менә бу никахның дәрәҗәсе төшкәнрәк кебек. Мин үзем
балалар алдында, бүтән кешеләр арасында енді аны күрмәйм, но былай гомуми караганда ул шулай. Менә шуңардан чыгып, сез әйткән катлаулы һәм мөһим сорау килеп чыга. Әйтик инде, ЗАГСка барып, теркәп, никахны теркәп яшәгән кешеләр турында әйтәбез, аларның тапкан мөлкәтләре, ясаган йортлары, бөтенесе уртача, аларны бүлгәндә, фәлән иткәндә инде аларның ир белән хатының хокукы бер тигез. Менә гражданлык бракта инде ЗАГСка бармыйча гына яшәгән кешеләрнең хокуклары икенчерәк. Әйтик, аларның балалары белән да икешәр бала белән яшәгән кешеләр бар да, ничә унар ел. Хикмәт нәрсәдә инде менә гаилә кодексында әйттегендә урталай бүленә, икесенең дә хокуклары тигез. Хатын-кыз өйдә утырса да, бала караса да, ирен ухаживать итсә дә, менә гражданлык кодексы тирәсендә үзара мөнәсәбәтләрен ЗАГС аша беркетмәгән кешеләр, алар анда инде дәлилләргә кирәк. Менә йортны төзүделәр, кем акчасына төзелгән? Әйтик, ир кеше акчасына гына төзелсә, ул йорт ир кешенеке булып санала. Әлбәттә, инде менә бала карау, йортта эшләүне ничек тә булса судлар инде әзрәк исәпкә алырга мөмкиннәр, әмма дә ләкин гражданлык кодекс тирәсендә монда күпме кертәсең акча, көч, шуны исәпкә алып суд эшне карый, һәм моны инде менә яшьләр бергә яши башлагач, яшьләр дә, орта яшьтәге кешеләр дә бергә яши башлагач, моны белергә тиешләр һәм исәпкә алып эшләргә тиешләр. Һәм барысы да шушы закон нигезендә булса, аннары килеп чыккан низахларны да хәл итүе җайлырак булачак. Бик дөрес сүзләр, Ания ханым, бик дөрес сүзләр. Яратасың икән, өйләнергә телисең икән, бар ЗАГСка, бөтен нәрсәне шунда эшлә закон нигезендә, һәм күп кенә сорауларны шишүе дә җиңел булачак, һәм ул күп очракта ул сораулар килеп тә чыкмыйлар. Рафаэль Вәлиевич, сезгә бик зур рәхмәт. Безнең шундый сорауларыбызга җавап биргәнегез өчен, киләчәктә очрашып, әле тагын бала хокуклары турында да һәм аерылышу кебек күңелсез хәлләр килеп чыкканда да бала хокукларын һәм әти-әни хокукларын яклау турында да сөйләшербез әле. Сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, бик теләп.